Балдамай, балдамай, яшәп ятабыз типтереп. Бик күп җырлар язды. Бик күп җырлар, бик аның күп җырлары хит. Быел мин анардан шулай ике җыр сатып ал, ике җыр бүләк итте. Гүзәлиягә просто уңышлар, бик зур рәхмәт. Без Гүзәлия белән ничек таныштык? Без Гүзәлия белән таныштык, башта без аның белән талаштык. Без потому что икебез дә мишәр, монда мишәрләр бармы? Бар. Мишәрләр шулай, башта сугыша, аннан дуслаша. То же самое, баштан талаштык, аннан дуслаштык. Хәзер якын дуслар. Гүзәлия, бик зур рәхмәт. Менә мин әйткән идем, әз генә ахыргарак калдырыйк. Беренче урынны яулаган безнең репостлар буенча катнашучыбыз. Әйе, диск белән менә бу плакатны бүләк итәбез. Аның башында Ирина Шейк исемле модель бит. Ләкин ул, ну, үзебезнең татар кызы Алсу Шейк. Кайда ул? Монда Алсу, менә мин. Гүзәлия, менә шушы алкышлыйк әле, карагыз әле үзебезнең татар кызлары. Инде балдамай җырының тарихын сөйләп үтәсем килә. Күптән түгел инде шундый кәефем күтәренке вакытта шундый позитив, җиңел генә матур җыр иҗат итәсем килде. Нишләп, нишләптер менә минем күңелемә бал, май сүзләре килде. Һәм үземнең күптәннән инде дус булып яшәгән иҗатташ дустым Гөлфия Шакировага мөрәҗәгать иттем. Әйтәм, Гөлфия, миңа матур гына бал, май сүзләре белән рәхәт яшибез дигән теге темага шундый шигырь язып. Клипның идеясе инде, төп идеясе, идеясен үзем уйлап таптым. Ә менә дальше развивать итүчеләр ул Хәйдәр белән Батыр. Хәзер үзегез карарсыз, бәя бирерсез. Шушы клип.